Габдулла Тукайның 1905 елда язган шигыре «Иттифак» хакында. Күрең патша хәзрәтен, җуйды халык хәсрәтен, күргәч фетнә хәсрәтен, киңлек бирде бәдуам. Файдаланыйк киңлектән, ваз кичик минлектән, көчле көчсез тиңлектән, файда алыйк бәдуам. Тырышыйк ихас вә галәм, көн дә үзгәрә заман, җитәр йокламыйк һаман, таңнар атты бәдуам. Кызганамын сезләрне, ник ачмыйсыз күзләрне, киләчәктә бәхетләр көтә безне бәдуам. Итик дуслар иттифак, бетсен кадасын нифак, тәнемез айрым булса да бер җан булыйк бәдуам. Якты көннәр алдалы, җаһил безне алдалый, бүлик без бер алманы 5 кисәккә бәдуам. Җыйналып мәҗлес ясыйк, бер-беремездән качмыйк, наданлыкка юл ачмыйк, бик күп изде бәдуам. Кайчанга чаклы татар, ушбу уйкуда ятар, бер-берсенә ук атар, иттифаксыз бәдуам. Ачык иттифакка юл, ушбудыр иң тугры юл, сыңар җиңнән ике кул, чыгарыйк без бәдуам.